Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Дүрт кыйнында наконец-то быел без үткән елны моторлап ясадык. Бу инде үзе бер мотор булып, үзенә тартып тора укыйларбыз. Аннан чында просто алас кирәк бүген көндә. Фикер алышым. Тайсуган авыл җирлегендә киләчәккә планнар корылды. Бүгенге көндә инде приютта безнең 119 саклана. Бер кайда да без этне яңадан соң чыгармыйбыз. Шушы приютталар торалар. Эт мәсьәләсен. Азнакайда сукбай этләрнең агрессиясе турында бәхәс кискенләште. Biz инде үзебез авыл хуҗалыгы турында сөйлибез аларга. Хәзер заманча технологиялар белән эшлибез. Күп кенә профессиялар бит инде юкка чыга бара. Авыл хуҗалыгында яңа профессорлар барга килә. Һөнәри юнәлеш. Бөгелмә укучыларына авыл хуҗалыгында уку һәм карьера мөмкинлекләре турында сөйләделәр. Әлбәттә, халык җыеннары дәвам итә. Территориаль иҗтимагый совет җыелышларына авыл җирлекләрендәге очрашулар да өстәлде. Беренчеләрдән булып узган елда башкарылган эшкә Тайсуган авылы җирлеге хисап тотты. Торак пункт бүген ничек яши һәм халык нәрсә турында хыялланганын Алсу Нуриева белеп кайтты. 1075 теркәлгән, 1122 кеше яши. Тайсуган авылы Әлмәт шәһәрендә шактый зур торак пунктларның берсе. Өстәвенә ул яхшы төзекләндерелгән. Әлбәттә, монда авыл халкының да роле шактый зур ди авыл җирлеге башлыгы. Мисал өчен, алар үзара салым программасында актив катнаша. Мен сезнең үземнең докладында 25 елда авыл советының игенәчләр. Узган ел җыйган акчалары 342 сум тәшкил иткән. Республика бюджетыннан финанслар өстәү нәтиҗәсендә 1 миллион 300 мең сумнан артык акча мөһим проектларга юнәлдерелә. 3 урамда тротуар ремонтлана, шулай ук 4 су алу кыйысы төзекләндерелә. Җирлек башлыгы ассызыклаганча, бу кыйлар авылдагы чын тормыш чыганаклары. Борынгы заманнардан ясалган кыйлар сакланып килә авылда. 4 кыйыбыз бар исән калганнары. Алар инде бик матур түгел, җимер хәлдә, теге кырыена да килештә түгел. Менә шул 4 кыйнында наконец-то быел без үткән елны моторлап ясадык. Ул инде үзе бер мотор булып, үзенә тартып тора укыйларбыз. Аннан чында просто алас кирәк бүген көндә. Кыйлар, шишмәләр бу изге әйберләрне халык өчен бу тормыш чыганагы. Аны һәрвакыт сакларга кирәк. Агымдагы елга планнар да зурдан. Өстенлекле бурычлар арасында куркынычсызлыкны арттыру өчен янгын гидрантлары урнаштыру. Моннан тыш, халык кеше ватаны тарихын саклап калырга ниятли. Якын киләчәктә алар авыл үсешенең төп этапларын чагылдырачак музей төзергә тели. Инициатив төркемне Ринат Газизов җитәкли. Туган авылы тарихы турында 2 китап язган 78 яшьлек ага тиздән аерым бина төзелер дип хыяллана. Бүгенгә алар инде 500 экспонат җыйганнар. Патефонда табылды, җиберле торган станоклар да табылды, ткацкий станок, току станоклары да табылды, запчастлары табылды. Монда менә бик иске тарихи әйберләр дип әйтергә була. 17нче елгы акчаларга чаклы табылды, хәтта кешеләр саклаганнар. Узган елда эшләнелгән эшләр турында белергә җыелышка Мәмдүдә Шакирова да килә. Ул шушы авылда туа, 8 еллык мәктәп бетерә. Эш буенча Үзбәкстанга киткәч тә һәрвакыт туган якларын сагынып искә төшерә. Тайсуган авылы һәрвакыт матур иде. Иләр генә үзгәрде ди. Ә менә җирлек кешеләрнең авыл үсешенә кызганмыйча кешеләрен һәм вакытларын сарыф итүләре үзгәрешсез кала дип ассызыклый. Ачык йөзле кешеләр бездә. Бик тырыш, үзебезнең менә төп Тайсуганнар турында гына әйтәм. Безнең халык бердәми, бергә иде. Әгәр дә синең теге кем әйтмешли печән кайтты, бүтән күрше тирәсенән күтәреп, йөгереп килеп, сиңа улыша. Шулай бердәм яшәдек без. Безнең авыл бик дружный. Гражданнар җыенында район хезмәтләре дә чыгыш ясады. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тематик концерт үткәрелде. Белгәнебезчә, 2025 ел Россиядә һәм Татарстанда ватанны саклаучылар елы бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган иде. Бу уңайдан җәмгыятебездә шул исәптән район җирлекләрендә күп төрле чаралар уздырылып инде нәтиҗә ясала. Шушы көннәрдә Азнакайда да 2025 елны йомгаклауга һәм оешма предприятиеләр катнашында узган үзешчән сәнгать смотры бәйгесе җиңүчеләрен билгеләүгә багышланган тантаналы чара узды.
2025 ел агымында район буенча барысы 11 меңнән артык чара үткәрелгән. Әлеге чараларда мәдәният йорты хезмәткәрләре генә түгел, оешма, предприятиеләр, үзешчәннәр дә актив катнашкан. Һәм инде бүген узган ел эшчәнлегенә йомгак ясала. Район шәһәр мәдәният йортында узган чара хәтер китабы аша җирлектә туып, үсеп, зур батырлыклар күрсәткән геройлар, азнакай каһарманнары турында сәхнәләштерелгән истәлекле чыгышлар белән башланып китте. Иптәшләр, сак кына елганың аргы ягына чыгып, тиз генә фашистларның позициясын алырга кирәк. Бәйрәм залында мәгариф бүлеге, сәламәтлек саклау учреждениесе, җылылык шелтәре җәмгыяте үзешчәннәре, ветераннар советы әгъзалары, гомумән төрле тематик чараларның үзәгендә кайнаучы актив халык. Бу бик зур хезмәт, үзебезне без инде республикада да күрсәттек, Азнакай көннәрен үткәрдек. Менә шундый чаралар белән күңелебездә калды. Һәм менә алдагы елда ул инде безнең бердәмлек елы дип атала. Киләсе елда да Алла бирсә, биргән булса, район халкы белән берлектә матур итеп берлектә эшләргә насыйп булсын иде. Җитәкчеләр сәхнә түреннән үзешчән сәнгать смотр бәйгесенең җиңүчеләренә бүләкләр тапшырды. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Азнакай политехника техникумы һәм ветераннар коллективы бүлеште. 2нче урын Актүбә шәһәр тибындагы бистәсе коллективына бирелде. 1нче урынны районның мәгариф бүлеге коллективы яулады. Безнең 2167 кеше хезмәткәр эшли. Шуларның 1057-се укытучылар, тәрбиячеләр, педагоглар. Олар балаларны гына тәрбияләп, укытып түгел, менә шушындый конкурсларда да катнашып, без инде менә шушындый зур җиңүләргә ирешәбез. Зур армия, зур команда без. Киләчәктә дә шушылай матур гына бергә эшләп, әле күп уңышларга ирешергә язсын. Айрым номинацияләрдә җиңүчеләргә шулай ук сәхнә түреннән бүләкләр тапшырылды. Йомгаклау концерты үзешчәннәрнең күңелле чыгышлары белән бизәлде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Урам этләре һөҗүме очракларыннан соң республикада халыкның ачуы кайный башлады. Бигрәк тә интернет киңлекләрендә бәхәсләр артты. Берәүләр тоту законнарын ныгытуны таләп итсә, икенчеләр этләрне яклап чыкты. Азнакайның социаль челтәрләрендә дә агрессив урам этләре турында хәбәрләр күбәйгән, ләкин аларның барысы да дөрес түгел ди җаваплылар. Фейк хәбәрләрне кем тарата һәм районда бу проблемалар белән ничек көрәшәләр? Бу хакта Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Интернет челтәрендә тормыш киртәләр юлына әйләнде дигән язмалы видео урнаштырылган. Аңлатмада җирлектә яшәүчеләр агрессив этләр күплегеннән өйдән чыгарга куркып, саф һавада йөрү өчен шәһәр үзәгенә китәргә мәҗбүр булуы хакында әйтелә. Адреста күрсәтелгән Совет урамы. Ләкин тикшерү үткәргәч, видеода Азнакай түгел, Яшел Үзән районы күрсәтелгән икәнлеге ачыклана. Язучылар әлбәттә исемсез. Суқбай этләр мәсьәләсе бүген үзәктә, чөнки соңгы айларда республикада шактый кеше һөҗүмгә дучар булган. Район башлыгы күрсәтмәсе нигезендә соңгы вакытта Азнакайда хуҗасыз хайваннар өстеннән күзәтү көчәйтелгән. Тотылган этләрнең барысында надежда, өмет сыену урынына алып киләләр. Аларга кирәкле тәэминат бирелә. Бу хакта төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесе директоры Руслан Мөксинов аңлатма бирде. Работы по отлову собак проводятся планомерно. Этләрне аулау буенча эшләр даими алып барыла. Һәр атнада авылларда һәм шәһәрдә йөрибез. Этләрне сыену йортына алып кайтабыз. Кирәк булганда дәвалыйбыз. Прививка ясыйбыз. Алга таба биредә калдырабыз. Чыгарып җибәрмибез. Алар барысы да ризык белән тәэмин ителгән. Кормами они все обеспечены. Җитәкчеләр белдерүенчә, этләр иреккә җибәрелми, аларны бары тик иптәш һәм йорт сакчысы буларак тәрбиягә алырга гына мөмкин. Моның өчен шәһәрнең төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең инде Азнакай шәһәрендә приют бар, этләр өчен ул приютны инде без Татнефть гранты белән төзегән идек. Бүгенге көндә инде приютта безнең 119 эт саклана. Бер кайда да без этне яңадан соң чыгармыйбыз, шушы приютталар торалар һәм инде корм белән обеспечение бар, кормнар бар.
чөнки инде без Татнефть грантында да катнаштык. Наш содержание буенча приютна, шуңа күрә инде һәм инде халыкка мөрәҗәгать итәсе килә. Әгәр дә инде менә этләр күренсә, менә безнең МПП био оешмасы, әлеге менә оешмага мөрәҗәгать итеп, алар инде этләрне тоталар һәм шушы приютка киләләр. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Бөгелмәнең 16-нчы мәктәбендә профориентация сәгате булып узды. Укучылар Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм аграр югары уку йортлары вәкилләре белән очрашты. Чарада яшь белгечләрне укыту һәм аларга ярдәм итү мөмкинлекләре турында җентекләп сөйләделәр. Укучылар илнең иң мөһим һәм стратегик тармакларының берсенә авыл хуҗалыгы эшенә кереп чумды. Профориентация сәгатенең бу темасы очраклыгына сайланмаган. Залда 9-11 сыйныф укучылары. Алар әлеге вакытта һөнәр сайлап алу белән мәшгуль. Балалар бу юлы авыл хуҗалыгы белгечлекләре турында җирдә эшләү серләренә төшенә. Наши выпускники могут стать специалистами. Безнең институтта укучылар агроинженерия һәм үсемлекләр генетикасы, органик авыл хуҗалыгы буенча белгечләр булып чыга. Ветеринарлар, авыл хуҗалыгында эшләүче робот техникалары инженерлары була да алалар. Квалификациялы кадрлар кытлыгы проблемасы икътисадның барлык тармаклары өчен актуаль булып кала бирә. Әмма авыл хуҗалыгы өлкәсендә ул аеруча кискен сизелә ди белгечләр. Агросәнәгать комплексы өчен кадрлар әзерләү һәм аларны авыл территорияләренә беркетү дәүләт алдында торган өстенлекле бурыч булып тора. Чөнки ул авыл хуҗалыгы җитештерүнең тормышына һәм үсешенә турыдан-туры йогынты ясый. Мәктәптә укучы балалар бүген көндә инде алар үзләренә һөнәр сайлый, тормыш юлын сайлый. Без инде үзебез авыл хуҗалыгы турында сөйлибез аларга. Хәзер заманча технологиялар белән эшлибез. Күп кенә профессиялар бит инде юкка чыга бара, авыл хуҗалыгында яңа профессорлар барга килә. Шул ук биоинформатик, программист, айтишниклар, агрономнар, халар яңача заманча эшли, телекчелекләр. Без инде монда егетләр, кызлар белән аралашма түгел, аларга мисаллар китерәбез. Әгәр укучылар аграриялар белән бәйле һөнәр сайласалар, аларның максатчан һөнәр ияләре була алу мөмкинлеге дә бар. Цель нашего визита сегодня. Бу чарада катнашуыбызның максаты абитуриентларны безнең компания белән таныштыру. Авыл хуҗалыгына ихтыяҗ зур хәзер. Безгә кирәк булган һөнәрләр турында да сөйлибез. Безнең Бөгелмә районында шәһәрдән 18 километр ераклыкта урнашкан комплексыбыз бар. Әлеге терлекчелек предприятиесе экскурсия проекты буларак та эшли. Көн саен экскурсиялар үткәрелә. Барлык теләүчеләр башыннан ахырына кадәр бөтен процессны карый ала. Дәүләт аграр өлкәдә яшь белгечләргә эшкә урнашу программалары, авыл җирендә торак сатып алуга субсидиялар һәм яшь фермерларга ярдәм итү программаларын булдырган. Бу хакта балаларга Бөгелмә районының авыл хуҗалыгы бүлеге җитәкчесе Илдар Исмагыйлов сөйләде. Ахырда укучылар белгечләргә үзләрен кызыксындырган сорауларны да бирә алды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә студентлар десанты бөтен Россия акциясы старт алды. Әлеге проект кысаларында полиция бүлеге 10-11 сыйныф укучылары өчен ишекләрен ачты. Булачак мәктәпне тәмамлаучылар Ичке эшләр министрлыгының эше турында күбрәк мәгълүмат ала алды. Сүз Алсу Ахмәҗановага. Особое место среди вузов системы МВД России занимает Казанский юридический институт. Оештыручыларның төп максаты полициядә хезмәт итүгә җәлеп итү. Ичке эшләр министрлыгының профильле югары уку йортларында сыйфатлы югары белем алуга өндәү. Өлкән сыйныф укучылары белән очрашуда подполковник Вера Субботина абитуриентларны кабул итү шартларына тукталды. Шулай ук укырга керү үзенчәлекләре, уку өстенлекләре һәм хезмәтнең нюанслары турында сөйләде. Проходят комиссию, там же с ними работают психологи, полиграфологи. Комиссия узалар, алар белән психологлар, полиграфологлар эшли. Алар сәламәтлекнең физик һәм психологик торышы турында нәтиҗә чыгаралар. Аннары институтка кергәндә өстәмә рәвештә медкомиссия уздырыла. Тоже, да, проходит медкомиссия. Диалогка ветераннар советы рәисе отставкадагы милиция подполковнигы Рәшит Ярмиев та кушылды. Ул үз тәҗрибәсе белән уртаклашты һәм погонлы хезмәткәрләрнең намус һәм җаваплылык белән эшләүләре турында сөйләде. Хотя бы человек 10-15 по достижению определенного. Әгәр дә бүгенге очрашудан соң ким дигәндә 10-15 кеше хәзер хезмәт итүче хезмәткәрләрне алыштырырга теләк белдерсә, без үз максатыбызга ирештек дигән сүз. Һәм вакыт узу белән җәмәгать тәртибен саклау хезмәтен алып бару өчен лаеклы алмаш булачак дип уйлыйбыз. И придут достойная замена со временем для того, чтобы нести службу по охране общественного порядка.
Россия Ішкі эшләр министрлыгы Казан юридик институты 4-нче курс студенты Роман Багаев чыгышы укучыларда аеруча кызыксыну уятты. Ул студент тормышы, уку, иң мөһиме булачак офицерларга берилә торган социаль гарантиялар турында сөйләде. Стипендиядан алып югары уку йортын тәмамлагач эшкә урнашуга кадәр. Роман быел институтта соңгы ел укый. Тәмамлау белән ул Әлмәт районы эшке эшләр органнарына эшкә урнашырга уйлый. Я с детства мечтал стать сотрудником полиции, Мин бала чактан ук полиция хезмәткәре булырга хыялланам. Моңа кадәр мин Суворов хәрби училищесында укыдым. Аннары мин безнең эчке эшләр идарәсенә килеп Казан юридик институтына укырга кергә булдым. Һәм мин бу профессия белән бик кызыксындым. Шуңа да бу өлкәдә хезмәт куярга уйлыйм. Я очень заинтересовался этим, чтобы в дальнейшем наши правоохранительные органы развивались, чтобы преступность была меньше. Очрашу ахырында абитуриентлар полиция хезмәткәрләренә һәм курсантка сораулар бирә алды. Аларны документлар исемлегеннән алып, төрле факультетларда уку үзенчәлекләренә кадәр мәгълүмат кызыксындыра. Көрү сынаулары, үтү баллары, шулай ук үсү һәм физик әзерлек таләпләренә аерым игътибар бирелде. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 13-14 яшьләрдә дөнья гаять зур, булачак һөнәрне сайлау катлаулы мәсьәлә кебек тоела. Балаларга үсеш векторын билгеләргә ярдәм итү өчен мондый очрашулар аерым роль уйный. Безнең телекомпаниядә һәр даим экскурсантлар кабул итә. Бу юлы исә Луч кунаклары булып 10-нчы лицейның 7-нче сыйныф укучылары иде. Немножко раскрыть наши небольшие секретики телевизионные. Вы готовы услышать их? Да. Отлично. Ну и самое Танышу телекомпания безнең 30-нчы еллар азагында төзелгән бинасы тарихыннан башланды. Ул Әлмәтнең әле шәһәргә әверелә торган вакытларын хәтерлим. Укучыларга медиа дөньясының ничек тиз үзгәрүен үз күзләре белән күреп, куллары белән төрле форматтагы легендар тасма кассеталарны тотып карарга мөмкинлек бирелде. Шулай кайчандыр технологияләрнең иң югары ноктасында булган гаять зур камералар бүген компания безнең музей экспонатлары. Группа закрыта. Тяжелый? Ну, как вам? Интересно? Профориентация практикада дәвам итте. Балалар сюжет төзелешенең серләрен белеп, үз материалларын булдырып карадылар. Передача относительно новая, относительно других передач. Она начала выходить в эфир с 2021 года. А что вы делаете, если вам нужно взять интервью на татарском у определенного человека, который не знает этого языка? Мы берем на русском и переводим. Лицей укучылары тапшыруларның төрлелегенә инаныр өчен үзләрен дә алып баручылар ролендә сынадылар, киңәшләр алдылар. Тавыш яздыру студиясендә алар тавыш белән идарә итү серләренә төшенде. Сегодня мы заглянули по ту сторону экрана. Мы поняли, что каждая секунда в эфире – это результат работы целой команды. Монтаж бүлмәсендә балаларга кадрлардан телевизион продуктының ничек җыелуын күрсәттеләр. Моннан тыш алар үзләрен менеджерлар урынында сынап карады һәм классик бизнес-тест узды. Смотрите, у вас были когда-нибудь острые ощущения в жизни? И только с помощью этой ручки за 99 рублей вы сможете вычислить их на листке и больше никогда не забудете. Молодец, какой отлично! Действительно, вот смотрите. Экскурсия күңелле викторина белән тәмамланды. Мондый очрашулар балаларга үз һөнәрләрен билгеләргә ярдәм итә. Иң кызыксынучаннар өчен бездә һәрвакыт балалар медиа мәктәбе ишекләре ачык. Анда без булачак телевидение профессионалларын тәрбиялибез. Потихонечку, что вы меня, я вам не мешаю. Из-за угла вас... Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.